Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Игелекле эшнең иртәсе киче юк, әлмәттә кайнар ризык тарату пункты ачылачак. Барысы да җиңү өчен, шундый лозунг астында Азнакай халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итә. Фатирсыз калган Әлмәтленең торак коммуналь хезмәтләр өчен ярты миллион сумнан артык бурычы җыелган. Әлмәттә югары нефть мәктәбе фәнни тикшеренү һәм уку үзәге ачылды. Тантана Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Территорияда Россия президенты Владимир Путин белән видео элемтә оештырылды. Анда шулай ук башка төбәкләр һәм мәгариф учреждениялары җитәкчеләре катнашты. Алар студентларның уку һәм яшәү шартлары турында сөйләделәр. Барысы да җиңү өчен, шундый лозунг астында Азнакай халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итә. Шәһәрдә, Актүбә бистәсендә, авылларда битараф булмаган һәркем йөрәк кушуы буенча үзеннән өлеш кертә. Кемдер оек башлар бәйли, токмаш кисә, ә кемдер саклагыч челтәрләр үрә. Ир егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар дип теләк тели эшлиләр волонтерлар. Исән-сау йөреп кайтсыннар да, безнең эшләгән эшләр файдага китсен, аларга ярдәмгә булсын дибез. Зөһрә Хуҗина мондый изге эш белән инде 4 ай шөгыльләнә. Эшкә йөргән кебек көндә киләбез ди ул. Өйдәгеләр дә бүрәнеп беттеләр. Бәй барасыңмы инде, соңга каласың бит кенә диләр. Альбина Миргасимова яз көне улын махсус хәрби операцияга озаткан. Шул вакыттан ул волонтерлар сафларына баса. Если я сюда не пойду, как же без этого я должна помочь нашим ребятам, своему сыну. Я так посчитала, что это мой долг. И он вернулся со СВО, жив-здоров. Сейчас у него контракт закончился. И я также продолжаю ходить сюда. Бүгенге көндә район буенча барлыгы 500-гә якын саклагыч челтәрләре үрелгән. Әлеге изге эш өчен тукымалар алуда район хакимияте, эшмәкәрләр, оешма предприятие коллективлары булыша. Бик еракта булсалар да, ир егетләребез туган як җылысын тыярлар, исән-сау әйләнеп кайтырлар дип ышанабыз. Махсус операциядә катнашучы үзенең тәҗрибәсе турында яшь леногорскийларга сөйләде. Ират алгы сызыкта 3 ай була. Очрашуда Логос үзәге волонтерлары катнашты. Рәхим дигән позывнойлы хәрби 2022 елның сентябрендә үз теләге белән махсус операциядә катнашучылар рәтенә керә. Иратны бүлек командиры итеп билгелиләр. Үз карары турында ул туганнарына әйтми. Сказал, что планирует заниматься логистикой гуманитарной помощи предприятия, заниматься, так скажем, перегрузкой гуманитарной помощи от гражданских автомобилей в военную технику. Хәрби балалар белән солдатларның көндәлек тормышы нинди кыенлыклар белән очрашканы һәм махсус хәрби операцияның тормышына ничек тәэсир иткәне турында уртаклашты. Үзенең сугышчан дуслары авыр минутларда аларның ярдәме турында күп сөйләде. Әлеге очрашу яшүсмерләрне битараф калдырмады. Оештыручылар сүзләренчә, мондый очрашуларның әһәмияте зур, чөнки яшь буын үз геройларын белергә тиеш. Әлмәт район хастаханәсенең яңа кабул итү диагностика бүлеге эшли башлаячак. Төп стационар бинасы инде берничә ел өлешчә ремонтлана. Беренче катта тулы диагностика үтәргә мөмкин булган бүлмәләр, икенче катта операция бүлмәсе һәм реанимация урнашачак. Өченчесе стационарның төп корпусына күчәчәк. Шулай ук анда дәвалау тернәкләнү медицинасы һәм дәвалау физкультурасы залы урнаштырырга планлаштыралар. Хастаханәне төзекләндерү эшләре дәвам итәчәк. Азнакай шәһәренең яңа никахлашу сарайында яшь ата-аналар мәктәбе проектына нигезләнгән чара узды. Анда бала тудыруга әзерлек һәм балаларны бишек җыры аша рухи әхлакый тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшү алып барылды. Чара район сырхауханәсе белгечләре, оешма предприятиеләренең хатын-кызлар советлары вәкилләре һәм дин әһелләре катнашында узды.
Учрашуда булачак әниләр, декрет ялында булган хатын-кызлар, яшь әтиләр катнашты. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп, гаилә кыйммәтләрен ассызыклады. Узган елгы нәтиҗәләр буенча безнең инде районыбызда өйләнешүчеләр сонында һәм туучы балаларның сонында алдагы елга караганда безнең күбрәк булды. Бу инде безнең өчен бик зур шатлыклы вакыйга. Без инде һәрбер бала туган саен район җитәкчелеге белән матур итеп инде шатлана беләбез, аны матур итеп кабул итеп, ниндидер бер бәйрәм төсе кертеп, менә шушы итеп куанып яши беләбез. Чарада катнашучылар бала тудыруга әзерлек, баланың исеме, язмышына һәм киләчәгенә йогынтысы, бишек җырларының бала тәрбияләүдә тәэсире турында чыгышлар тыңладылар. Без шушы чараларны моңа хәтледә уздырган булсак, бу ел инде без аны тагын да яхшыртып җибәрдек һәм яңа темалар керттек бу ниләргә, очрашуларга. ЗАГС бинасында түгел, яшьләр сарайларында һәм бүтән мәдәният сарайларында да без очрашулар уздырабыз. Яшь әти-әниләр бишек җырларын өйрәнү практикумында узып, үзләре өчен өстәмә мәгълүматлар алып таралыштылар. Мәхәббәт сканерын сынап карау, бер-береңә туры килү тесты узу, психолог белән сөйләшү яки яраткан кешең белән бергә аш-су әзерләү. Булар барысы да Әлмәттә старт алган бергә бәхетле проектында катнашучыларны көтә. Төп максатларның берсе гаилә кыйммәтләрен саклау һәм үзара мөнәсәбәтләрне ныгыту. Бергә бәхетле проектында 18 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге һәркем катнаша ала. Ел дәвамында парлар кызыклы һәм файдалы чараларда катнашачаклар. Тимур Нагуманов Әлмәтне төзекләндерү мәсьәләләре буенча тәҗрибәсе белән уртаклашты. Фикер алышу Казан Кремлендә узды. Нагуманов фикеренчә, иң уңышлы 3 проект шәһәр күле, Ленин урамын һәм сусаклагычны реконструкцияләү. У нас есть шикарное водохранилище, просто очень классное. На него прийти полюбоваться можно, а как-то вот с ним повзаимодействовать, воспользоваться нельзя. Бездә бик матур сусаклагыч бар һәм без күп еллар аны төзекләндерү турында уйладык, хыялландык. Аның периметры 5 километр. Бу бик күп чыгымнар таләп итә. Һәм без милли проект буенча бәйгедә катнашырга булдык. Быел без төзекләндерүнең беренче чиратын тәмамлыйбыз. И я уверен, что это вот будет такая новая точка, которая раскроет совершенно по-другому территорию. Район башлыгы аерым триатлон буенча ярышлар үткәрү тәҗрибәсе турында да сөйләде. Шулай ук шәһәрдә киләчәктә федераль үзәк төзү турында игълан итте. Бу катлаулы объект чөнки төп корылмалардан тыш ул үз эченә профессиональ велотрассаны да алачак. 2024 елда проектлау белән шөгыльләнергә планлаштыралар. Шулай ук финанслау чыганакларын табарга кирәк. Шуннан соң гына төп эшкә керешәчәкләр. Әлмәтле торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары аркасында фатирыннан чыгарылган. Иратның ярты миллион сумнан артык бурычы җыелган. Аңа социаль найм килешүе буенча муниципаль милектә булган торак билгеләнгән. Фатир хуҗасы ярты ел дәвамында коммуналь хезмәтләр өчен түләми. Бурычын түләтүне таләп итеп аңа дәгъва гаризасы җибәрәләр, әмма бу уңай нәтиҗәгә китерми. Әлмәт шәһәр судының матбугат хезмәте аңлатканча, закон буенча ярты елдан артык җитди сәбәпләрсез торак коммуналь хезмәтләр өчен түләнмәгән очракта гражданнарны суд тәртибендә социаль найм килешүе буенча башка торак урынына күчерергә мөмкиннәр. Татарстанда мохтаҗлар өчен 20нче кеше приюты эшли башлаячак. Ул Әлмәт шәһәрендә барлыкка киләчәк. Бу хакта кеше приюты җәмгыяте хәбәр итә. Әлеге хәйрия проекты кысаларында авыр тормыш хәлендә калган гражданнар өчен кайнар ризык тарату планлаштырыла. Көчле кар яву сәбәпле әлеге ноктаны ачу кичектерелә, әмма якын арада пункт үз ишекләрен ачачак. Гаилә елын Әлмәттә әти-әни мин спорт сөюче гаилә ярышлары ачты. Командаларга 8 сынау үтәргә кирәк иде. Бүләкләр артыннан йөгерүдән алып тюбинг ярышларына кадәр. Тулырак алдагы сюжетта сөйлибез. Ярышлар башланганчы гаиләләргә командаларына исем һәм девиз уйлап табарга кирәк иде. Моның өчен аерым баллар каралган. Узган атна ахырында Татарстанда гаилә елына рәсми старт бирелде һәм Түбән Мактаманың Родничок яшүсмерләр клубы гаиләләрне берләштерү максаты белән спорт чарасы үткәрергә карар иттеләр.
Барлык станцияларны узганнан соң җиңүчеләрнең исемнәрен әйтергә вакыт җитте. Беренче урынга Саулык клубыннан Головачевлар гаиләсе, икенче урынга Заря вәкилләре Мальцевлар гаиләсе чыкты. Красильниковлар 3нче урын яулады. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.